Салават Закиевич, исәнмесез? Хәерле көн. Безнең мәдәният дөньясында тапшыруына килгәнегез өчен бик зур рәхмәт. Иң беренчедән бәйрәмегез белән котлыйбыз. Һәм инде менә сезне тәкъдим иткәндә гел теге әйтеп китәсе килә бөтен регалияларны. Ләкин шул кадәр күп алар, Салават Закиевич, шул кадәр узунга китә. Ниндиен әйтсәң дә, ул сезнең турыда дөрес мәгълүмат була. Җыр өлкәсендә дә, спорт өлкәсендә дә, балалар фонды белән эшләү өлкәсендә дә. Иң кадерлесе сезнең өчен кайсысы бүгенге көндә? Иң кадерлесе Салават. Кайсы Салават дип сорамасалар, демәк мин бу тормыштан нәрсәгәдер ирешкән. Шуңа күрә бу регалия ул тарих өчен кирәктер бәлки, языр өчен кирәктер. Беренчедән, әлбәттә, ул күңелләйбер, синең хезмәтеңне күреп, синең хезмәтеңне бәяләп, нәрсә беләндер нигезләп куялар икән, димәк, ансы да кирәк. Ләкин бүгенге көндә сәхнәгә чыгып та, газет журналларда да теге һәрберсез әйтмешә, һәрберсен санап китсәң, аның ул бик күп вакытны ала, һәм кирәге юк. Минем өчен, мин аны теге кабул итәм, кирәге әйбер, ләкин ул санап тору кирәкме? Менә бүген очраштык, сезнең каршыда Салават, шу җитте. Булай кайсы Салават икән, кай вакыт андый сораулар туамы соң? Мин уйлыйм, берсе Салават Юлаев, берсе мин. Күп кенә интервьюлар биргәнегез бар, күп кенә мәгълүмат сезнең турыда. Имеш-мимешләр, гайбәтләр, бу инде гадәти һәм табигый хәл, чөнки сез һәр вакыт игътибар үзәгендә. Ләкин менә барыбер кешенең балачагы һәм аның туган җиреннән, туган ягыннан бит инде барысы да башлана. Белүемчә, сез гади генә бер авылда, гади генә гаиләдә тугансыз. Без алтау идек. Алтау идек, шау калдык. Минем өлкән абыем 2 ел элек кенә вафат булды. Но нишләптер, шушы мен 3нче бала булсам да, нишләптер миңа туры килде. Күбрәк иң улысы булырга. Без әнигә ярдәм иттек. Әнине карадык дип әйтсәк тә дөресрәк булыр. Чөнки бер минем аны кичкенә генә ул, бер кигенә кичкенә генә шул кичкенә генә хатынга 6 баланы тәрбияләргә туры килде. Тәрбияләде дөрес итеп, шәп иттереп. Улыны улы итү, кешене кеше итү, әти ул әни. Хәзер һәрбер бала тотып әти әнисен судка бирергә может. Һәм җиңә дә судта. Менә бу бит дөрес хәл түгел. Шуңа күрә безнең Россия күләмендә үзебезнең законнар белән яшәсәк иде. Без бит нишәптер читтән алабыз, без читтән күрәбез. Инде хәзер Европада инде күптән хатын-кыз тәмәке тартуын ташлады. Безнең хатыннар башлады гына әле. Шул. Без 25 елга артта калып барабыз башка илдән. Шуңа күрә соңгы вакытта инде менә безнең Россиядә булган әйтик сәяси чаралар миңа бик каты ошый. Инде ниһаять үзебезнең кем икәнне кычкырып әйтә башладык. Бүтән кешедән дә үзебезнең адреска кычкыртырга дигән сүз түгел бит. Без бит держава, без ярты җир шарын алып торабыз. Шуңа күрә безнең законнар булырга тиеш дип исәпләйм. Ниндидер бер Карликовый бер ил безгә тәкъдим итәргә тиеш үзенең сәясәтен. Шуңа күрә бу инде гаиләдән нигә күчү булды? Зур политикага. Гаилә бит ул шул зур сәясәтнең беренчесе, әгәр дә гаиләдә тәртип була икән, илдә була. Үз гаиләңдә эшли алмаган тәртипне син илдән сорарга хакың юк, шулай бит. Шушы әйберләрне бәлки ачыктан-ачык әйтергә кирәктер. Дөреслектә генә, хаклыкта гына җиңеп була бу ямсыз күренешләрне. Миңа охшаган әйберләр дә бик күп, охшамаган әйберләр дә бик күп. Ләкин безнең булай итеп очрашып, яшәп утырганыбыз юк. Зур әңгәмә курып. Шуңа күрә бүген мин нәрсә әйтсәгез дә шуңа риза һәм үземнең һәрбер әйткән сүземә җавап бирергә әзер. Әнигезнең шул тәрбия кагыйдәләрен бүгенге көндә үзегезнең гаиләдә шул кагыйдәләргә тугры булып калдыгызмы?
Менә малайыгыз бар. Беләм, мине горурланасың син Салават аның белән. Мин Рөстәмне Аллаһ Тәгаләнең бүләге дип атыйм. Чөнки минем кеше кыз белән алар арасында 12-13 яшь ара. Бу барыбер да кеше өмет белән яшәргә тиеш. Өмет улның кеше курку белән өмет арасында яшәргә тиеш. Аның куркуның дошманнарның начарлыкның шул файдасы бар. Чөнки аны күрмичә яхшылыкның кадерен белмәй. Начар кеше белән очрашмыйча, нәрсәләр кылмыйча, яхшы кешенең кадерен белмисең. Шуңа күрә алар икесе мин дошман белән дусның, әле дошман бәлки күбрәк ярдәм итә. Ярдәм түгел, бәлки кай вакытта иң якын дусыңа караганда дошманың файдалырак. Чөнки синең дошман икән беләсең. Синең артыгын сөйләмисең, аның белән әңгәмә кормыйсың, аның белән ашамыйсың, эчмисең. Дус бит улларын да белә. И ул бердән тапкыр сата. И шул җитә. Шуңа күрә дошманнарны ул чаклы бетереп ташларга ярамый. Алар да үз эшен эшли. Аларга рәхмәт әйтергә кирәк. Рәхмәт әйтә кирәк. Безнең фондта Салазакич бер матур язма бар. Менә бу студиядә малайыгыз белән бер клип төшергәнек. Әйдәгез шуны карап үтик әле. Азрак шул Рөстәмнең бәләкәй чакларына кайтып килик. Әле генә барда алда иде, күңел яна иде яшьлектә. Җитмәс кебек иде миңа картлык, бу дөньяда 1000 ел яшәп тә. Гомер бүлгәләнде телем, һәр мизгелгә чыкты бер өлеш. Тән картайды күңел белән җаным, һәм җырларым калды яшь килеш. Гомер бүлгәләнде телем, һәр мизгелгә чыкты бер өлеш. Тән картайды күңел белән җаным, һәм җырларым калды яшь килеш. Тагын бер сорау минем өчен бик кызык мәгълүмат булды. Сезнең исемегез белән мәктәпне атаганнар икән. Салават исемле мәктәп бар икән Башкортстанда. Ул сезнең укыган мәктәпме ул? Юк. Ничек килеп чыкты ул шулай? Белмим, бездә бит ничек дип әйтим икән. Менә шушы мин зинһар үлү күрмәгез, бу үзе турында әйтә икән дип. Мин үземне бөек кеше дип исәпләмим. Минем сымак кешеләр меңәрләгән, берничә мең, бәлки миллиондыр. Барыбер да менә без ниндидер бөек кешенең җөмһүрияткә, халыкка ниндидер эш күрсәткән, үзен аямыйча эшләгән, эз калдырган, ниндидер ачыш ясаган кешенең исемен мәңгеләштерер өчен аның үлгәнен көтәбез. Көтәбез, тик үлми. Ширләп бетәбез, кайгырып бетәбез. Үлгәч инде ана соң бер 4-5 группа шуңа бешә инде. Әйдә урамын бирәбез, әйдәгез менә шушы мәдәният сараена яисә мәктәпкә шу исем бирәбез дип. Моны бер кеше уйлап чыгарган безнең районда һәм теге приказ чыгаргач кына миңа китереп бирделәр. Сез ул мәктәпкә барганыгыз бармы соң үзегез? Әле үземнең мәктәпкә кайткан юк. Үземнең мәктәпкә барганым юк. Мин бит инде теге чакырсалар барам, кусалар китәм дигәндә, шундый үземә теге кирәгендә, кирәкмәгәндә җыям мин проблеманың күп вакытта язып куям. Нигә машинага китеп барган вакытта инәгә шалтыратырга дип. Шуны язып куймасаң, шул онтыла. Шул хәлгә килеп җиттек, адәм баласы. Итән торгач та беренче битендә инәгә шалтыратырга кирәк, хәле белергә кирәк, исән чагында. Шуны язып куям, онытмаска дип. Бу үзенә күрә бер мәгънәсезлек. Шалтыратып алсам инде, тавышын ишетсәм, аннан бер хәйр фатиха алсам, ул миңа гел дуга кылып утыра инде.
Шуның үшүңүнү бу дүйнөдө эсен жашаган сымак деп христиан мен өзүмнү. Жеңилейип кетем ничектир. Шуңа күрә Башкортстанга кайтып бик сирәк кызганыч. Чөнки мин инде ярты жаным белән Татарстан кешесе, чөнки монда укыдым, минем балаларым монда туды. Барыбер да мин 2 илне айырмыйм. Миңа Башкортстан да бер, Татарстан да бер. Чөнки әтием шунда җирләнгән, туганнарым, әнием шунда яши. Инәй дигәннән Саат Закич менә кайтканда аның кырына улым менә шул җыр бик ошый миңа, шуны җырлап кына бир әле. Юкмы? Аның гомумән яраткан җыры бармы? Инәйнең яраткан җыры бар. Мен нигә концерт алдыннан сөйлим. Җырлыйм, егетләрне җыйбылым да, әйдәгезләрем әйтәм, бер уен уйнаган сымак алабыз. Кем үзенең әтисене, әнисен яраткан җырын белә? Физар белә. Физар әти-әнисен яраткан җырын белә. Ул җырлап күрсәтә. Альфред Якшемес та белә әти-әнисен яраткан җырын. Минем әтинең Зәңгәр күлмәк үзе уйнап үзе җырлый иде. Инәйнеке Рамай. Ну, менә хәзер әниең әлбәттә бу тапшыруны карый. Җырламасаң дөрес булмас. Инәй безнең тегенчек дип әйтим икән. Бер-ике ел гына барыбер көйләп алырга кирәк бу урында. Көйләп тормам, чөнки әгәр дә моны көйләп торсаң, бу теге махсус әзерләнеп килгән сымак. Безнең минемчә әзерләнеп килгән бу җырны җырларга дип, шуңа әзерләнгән. Мин көйләп тормыйм, чөнки аны инәй үзе белә. Мин беләм. Безнең Инәйнең үзе әйтмеши, җырлап торырга вакыт булмады аның. Ул йөгереп кенә йөрде гомер буена. Но тыйнваны карый. Яратып карый тыйнваны. Менә безнең фондта бер матур гына тапшыру бар. Киң күңел тапшыру, ул күптәнге инде. Мин аны исемен дә хәтерләмим. 15 ел элек төшерелгән. Менә шул фрагментны карагач, үзегезне яшь чакта, Ләйсәнне дә яшь чакта күреп алырсыз. Һәм сорау мондай булачак. Карагач менә әлбәттә сез инде азрак шунда шул чакларга кайтып, менә соңгы 15-20 елда Салават ничек үзгәрде микән? Аның фикере ниндирәк микән? Гомумән үзгәрдеме ул? Мин эш вакытында ял итәм. Булай Казанга кайтып, Татарстанга кайтып, миңа ял итәргә туры килмәй. Мин әлбәттә мин укымыйм. Чөнки үзем сөйләп алган язмыш, бу минем язмыш. Шуңа күрә мине алай мине җәлләргә фәлән үли күрмәгез. Мен төрле кәсепкә кирип баткан Салават. Шуның кайсы якынрак шул кәсепләрнең? Кәсеп дигәннән берсенче чиратта мин үземне ир һәм ата дип хизитәм беренче кәсеп ул мин гаилә башлыгы. Икенчедән аның бар да эш Фердинанд. Ашта җаваплы. Узышларда, автобусларда җаваплы, укытуда җаваплы, сәнгать эшләүдә җаваплы, шагыйрьләр, композиторлар белән эшләүдә җаваплы. Җавапсыз эш булмый бу дөньяда. Аның берсенә бер мин шуның белән бәхетле, алар берсенә бер охшамаганнар. Миңа әйткәннәре бар иде. Бер кеше әйтә, син миннән яшьрәк ди. Нишләп син шушы әйберне эшлисең дип сорады бер кеше. Менә исемен әйтмим. Мен әйтәм, аерма әләне түгел бит, мин бит синнән 4 кенә яшькә яшьрәк бит. Эй, үскәнем ди. Илен узгач 4 ел бик күп булды. Менә мин шушы кешенең әйткән сүзләрен хәзер яшь күз алдыма китерәм. Чыннан да 15 ел дип әйттегез, менә шушы мин соңгы бер 10 елны югаттым. Менә шушы бер 10 елны нишләтеп гастрольләр үткәреп онытканмын мин. Шул чак 10 елны югаттым. Дөнья күп. Мәгънәсез тормыш белән яшәп теге кеше инде кемдер астагфирулла теге төрмәдә утырып 10 елын югата, кемдер ширләйбәтеп 10 елын югата. Шул шалтырап, дөбердәп эшләп яткан җирдән 10 ел вакытым югаттым мин. Сизми калдым, дөрес сүз. Сизми калгансыңдыр. Чөнки чыннан да менә бу соңгы 10 елда ничәмә концерт бирелгәндер, ул санны син беләсеңме соң? Юкмы? Елына ничә концерт була? Татарстан буенча әйтеп тормыйм, Россия буенча әйтеп тормыйм. Иң күп
гастрольдә йөрүче театр безнең театр. Бер елны булды, бер елны булган 78 шутладыкмы? Уртача менә елына ничә концерт була? Уртача 120-дән алып 180-га чаклы концертлар. Көн аралаш концерт була. Көн аралаш. Кайсы бер көн 2 шәрдә булган концертлар булган. Берсен гаҗәпләнәсең. Берсен генә хәтерлим, аны нишләп безнең теге татар бит инде ул акылы төштән соң ди 1 августтан башлап 5 сентябрьгә чаклы Камал театрында җырладым. Бер тәнәфессез үз тавышым белән. Фонограмма дигәнне белмибез. Ул вакытта да белмәдек, хәзер дә белмибез, Аллага шөкер. Чөнки ул халыкны алдау белән үзен алдау бер. 35 тамаша. 35 концерт куйдык. Ник кирәк булгандыр ул миңа шул чаклы. Шуннан соң инде больницага итеп салып куйгач, нинди аерма бар инде. 20 көн җырлап, 15 көн җырлап ял итни. 35 көн җырлап, 35 көн больницада ятны. Аның бер дә аермасы юк. Шуңа күрә хәзер инде әзрәк кенә акыллырак булырга тырышабыз, ләкин барыбер да шул эштән туктап булмый. Докторга язмасын да инде ул. Сәнгатьтә артист бер генә туктый. Мен туктап барам да, аннан соң тагын икенче сулы шалып тагын китәм. Андай бер юк. Артист төшеп кала икән абаймадан бер тапкыр. Ул икенче тапкыр менә алмый. Шуңа күрә халык ничек дип әйтим икән? Халык ул безне яшәртә, безне тәрбияли, безне ашата, гади халык. Шул вакытта ул ничек дип әйтим икән? Хыянат, иң зур хыянатчы халык. Менә бүген килеп чыга икән, сине үлә торган, сине үлеп ярата торган бер тамашасың. Икенче артист чыга икән, ул күчедә китә шул якка. Чөнки халык аңа бит залга халыкны куып кертеп булмый. Залдан халыкны куып чыгарып булмый. Ул нәрсә тели, шуны эшли. Шуңа күрә халык ул көч бер үлеп карасаң. Шул вакытта хыянат. Мин хыянат турында әйткәнем бар, минем газетта бер номерым бар. Хыянат турында. Ул кайда власть, кайда дуслык, кайда мәхәббәт, кайда акча, анда хыянат. Хыянатның башка урыны юк, ушунда. Шуңа күрә хыянатның үзенең анда бер үз урыны бар. Аңа тоже әзер булырга кирәк. Чөнки хыянатсыз булмый бу тормыш. Ә менә бу хыянат дигәннән сезнең тормышта хыянатлар күп булдымы сезгә карата? Минем тормышта беренчедән мин иң курыккан гаилә хыянаты, иң курыккан әйбер гаилә хыянаты. Чөнки Илһам абыйның бик бер шәп сүзе бар. Мин күп тапкырлар әйткәнем бар. Бәлки монда икәнне әйтә торган сүз түгелдер. Кирәкмәсә төшереп калдырырсыз. Ләкин Илһам абый бер тапкырда үзенең ничек яшәгәнен яшермәде, ничек көн күргәнен яшермәде. Бер ике утырабыз. Ике генә. Шәйшәсеңме дип сорадым. Мин килдек Камал театрына, мин репетиция вакытында аның гадәте шундый иде. Без куйган аппаратка килеп җырлый, без репетиция вакытта җырлый. Җырлый да, ай, без дә җырлаганбыз икән, җин мәгънәсез аппаратка дип. Бу бит монда бит җырлап торасы юк. Бу бит тавышын тартып ала бит бу аппарат. Хәзер нинди заманасызга килде дип миңа сөйләп утыра инде. Аны сахна артына кирдек, тәйни грим бүлмәсендә шәй тәкъдим иттем. Шәйшәсеңме дип сорадым инде. Апайык килеш. Шәй эчмим. Шәй эчсәм ойныйм. Ойнырга куркам. Дөньясы кабахат ди. Менә шу кыска гына 2 еллыкта нинди мәгънә. Чөнки хыянат дигән вакытта хәзер хыянат итәр өчен күп кирәкме? Дөнья кабахат, дөнья усал. Менә шундый усаллык, шундый явызлык эшләгән кешене кичерә аласыңмы? Юк, минем тормышымда булды. Бер соңгы берничә елда бәлки төптән үлеп карасаң, күптән актарып карасаң, бәлки гаип миндәдер. Ләкин үлеп карыйм, миндә гаип юк. Һәм кичерә алмыйм. Коръән буенча барасак, ул бәлки сабырлык кирәктер. Иң
матур сүз сабырлык. Ул Коранда язылган, без әйтләр бит, сабыр төбе сары алтын дип. Сабырлык кирәк. Сабыр Роза дигән бер ханым театрда эшли, гомер буена эшли, гомер миңа ярдәм итә. Аның әйткән сүзе бар. Мин аның сүз дип сөйлим инде. Ул да бәлки кемдә ишеткәндер. Иң яхшы сүз әйтелмәгән сүз ди. Шушында вакытында түзеп әйтә алмыйча калсаң, ул аның ни булмый. Ул әңгәмә үсмәячәк. Аның дәвамы булмаячак. Шуны онытылып калачак. Күп вакытта чак кына түзә белмибез, чак кына сабыр була белмибез. Мин гомумән сабыр кеше түгел. Мин кай вакытта үземнең кыланышларым үзем гарьләнәм. Информация күптер бәлки. Яшәргә тырышабыздыр инде. Бәлки кирәгеннән, бәлки үземнән миңа язмаган әйберләр эшендә бәлки баш ватандыр. Шуңа күрә сабырлык кирәк. Кеше үзе бәя куярга тиеш. Аның менә шушында аның Алла Тәгалә әйткән икән, менә синең шунда дип. Аны чыгып булмый. Аны чыгар өчен башны бәреп пишәргә кирәк. Чыгып буладыр бәлки, башны бәреп пишеп, аның бәреп пишкәч аны кемгә кирәк синең башың? Шуңа күрә яши акыл керә, фикер үзгәрә. Кай вакыт фикер үзгәрә, кеше үзгәрә, дөньясы үзгәрә, заманасы үзгәрә. Фикер үзгәрмичә мөмкин түгел бу шартларда. Менә концертлар бит инде бик күп дип сөйли башладык. Ел сайын Салаватның концертын көтәләр, чөнки бер яңалык була, бер ниндидер тема, шул темага тугры калып программа төзелә. Шул концертларда син үзең режиссер да, сценарий да синдә, ул менә шул профессионал булмауыннанмы, ләкин инде ниндидер икенче җавап бирәсең. Профессионал дигәндән җыр буенча мине профессионал дип атарга бер кемдә хакы юк. Чөнки мин җыр буенча укымадым. Режиссура буенча мин профессионал. Минем ике институтта, белемем дә режиссура буенча. Шуңа күрә мин любой режиссер белән бәхәсләшә алам. Кайсы театрның режиссеры килсә дә бәхәсләшә алам, чөнки мин аның законнарын беләм. Чөнки тормыш законнары белән театр законнары бер. Аны үзгәртеп булмый. Аның теге ниләрдәге үзгәреш, теге әйтемнәрендә генә. Җырчы бәлки җырчы түгел, бәлки җырлаучы. Үзең турында шулай әйтәсең. Шулай дип уйлыйм, җырлаучы. Теге регалиялар мин әйткән идем тапшыру башында, бик күп мин аларны төзеп китсәм озакка китә дип. Ләкин менә берәй-берне әйтмичә кала алмыйм. Милләтнең йөзек кашы син. Бу минем генә сүзем түгел, гомумән менә күпме татар бар дөньяда, һәммәсе Салаватны йөзек кашы дип әйтә ала безнең милләтнең. Милләт турында сүз чыкканда иң борчыган мәсьәлә сезнең өчен бүгенге көндә? Бу без әйтеп кенә эшли торган сүз түгел. Бу зур мәсьәлә, бу кызганыч, бәлки мәңге хәл ителмәслек мәсьәләдер. Чөнки булай да Россия уртасында яшәп, шу зур держава уртасында яшәп, мондай хәлгә килеп яшәп ятуыбыз ул начар түгел. Бу белмим, бу тарихи әйбер, бу зур әйбер. Бу мәсьәләгә миңа калса бәйләнеп торырга кирәк түгелдер. Һәр милләт үзен милләт дип саный. Онытмаска кирәк. Менә без әңгәмәнең башында башладык бит. Сүзне. Гаиләдә булмаган тәртипне илдән сорап булмый дидек. 3 балам бар. Берсе русча сөйләшә, берсе английча сөйләшә. Татарча матур итеп сөйләшеп булмый. Өйдә булмаган Мөхитне минишик халыкка булай булыгыз, булай кирәк дип. Һәр бик гади мәсьәлә менә минем калса. Әгәр дә шушында ни чыкса, әйтик бер закон яисә бер нинди булса берәсе бу сүзне кычкырып әйтсә, әйдәгез әле җәмәгать тәртип салыйк ала дип. Тәртип салыйк һәрберебез үз йортыбызда.
Бәлки шуннан башларга кирәктер инде. Ул уртак эшне эттә җыймый дигән сүз бар бит. Менә без милли мәсьәләгә карасак, ул бар уртак эш. Теге күпме бер эшлибез, эшләдегезме, эшләдек. Эшлисезме, эшлибез. Без шундый, без отчет бирәбез. Башлыкны чәчкәнче без аны җыеп куябыз. Юлларын салганчы уже отчет бирелгән. Без шундый яшибез. Бездә җик дип әйтим икән бу. Безнең мин Россия һәр вакыт эксперименталь ил булгандыр дип уйлыйм. Ә миңа калса, концерт ахырында әйткән сүзең нәкъ менә шул сорауга җавабыңда. Син әйтәсең, бер-берегезне саклагыз. Чөнки үзебезгә генә кирәк без татар халкы. Без татарлар үзебезгә генә кирәк. Без бит ничек дип әйтим икән? Без Россия эксперименталь ил. Яңа дару чыкса бездә эксперимент. Безгә җибәрләр, без барында ашыйбыз, барында йотабыз, безгә җитми. Бер генә мәсьәлә, ничек тә булса үзебезгә үстермәскә, эшләмәскә өйрәндек. Эшәргә өйрәндек. Алдашырга өйрәндек. Шуңа күрә бу һәр кешенең үз кулыннан. Менә хәзер шуның киресен эшләп карыйк. 100 елга ялгышканбыз икән, менә 70-80 елга алдашканбыз икән, шул ук ел кирәк баша кирәк кайтырга. Аны ләкин бер әйбер бар. Әйткән белән әйтмәгән бер түгел. Бу турда әйтергә кирәк, бу турда сөйләргә кирәк. Башка ши ярамый. Сез бик көчле шундай юморлы хисле кеше, юмор хисле кеше. Минем белүемчә инде, чөнки менә сөйләшкәндә көлүп алабыз, көлешеп алабыз, чөнки һәр ситуациядә ниндидер бер мәзәк табасыз. Кеше беренчедә миңа күп киләләр. Менә сезгә бик каты ямсыз пародиялар ясыйлар. Сез шуңа ничек шуңа түзеп торасыз дип. Әйтәм, ул бит бушка. Ул әйберне башка милләт халкы акча түләп эшләтә үз турында. Менә мине кемдер сәхнәгә чыгып макты икән. Халыкта нинди дә булса бер ни уяна. Начар фикер. Тагын үзен мактата инде. Ул бит аны мин мактата дип уйлый. Шуңа күрә мин бит юмористларга әйтәм. Иң ямсыз чагымны, иң ямсыз урыннарны уйлап чыгарып сөйләгез. Миннән көлгән кешеләргә мин просто рәхмәт әйтәм. Үзең түләргә әзерме? Бушка бит ул. Күп милләт, кайсы милләт түләп эшләтә шушы әйберне. Ләкин менә әгәр кеше үзеннән үзе көлә ала икән, ул интеллект турында сөйли. Чөнки менә әгәр юморны, үзенә карата юморны кабул итми икән кеше, демәк аның тәрбиясе җитми, аның интеллекты җитми. Бу бит менә шул интеллектның бер күренеше. Көлә белү, үзеңнән көлә белү ул беренчедән бик нык зур көч таләп итә, беренчедән. Аның өчен бит үзең турында нидер әйтер өчен, нидер көлдер өчен, кешедән көлдер өчен, мәсәлән, матур итеп көлдер өчен, син ул кешедән бик күпкә акыллырак, ул кешедән бик күпкә күбрәк эш эшләгән кеше булырга тиешсең. Син аннан да начар булып яшәп, син аннан көлеп утыра алмыйсың бит инде. Кеше үзенең урынын белергә тиеш, бәясен. Һәм тәнкыйтькә дә шундый карашың шулай бит? Тәнкыйтькә мин бер сүзсез. Ләкин тагы да шу сүзгә ләп кайтабыз. Ул бит мине тәнкыйтьләгән кеше, ул миннән өстенрәк булырга тиеш. Ул миннән акыллырак булырга тиеш, миннән шибәррәк, миннән байрак, миннән тазарак, миннән көчлерәк булырга тиеш. Менә шу әйткән фикерләр берсе туры килми икән, аны мине тәнкыйтьләргә хакы юк. Менә миңа бүген Илһам абый бәрәс әйтә икән. Син инем булай дип. Шунда бастан урынына егылам мин. Чөнки аның сүзе миңа закон. Менә бер бездә бит инде хәзер шундай җырчылар бар. Кызганыч, аны теге җырчы дип әйтсәң, хәтерен калдыр. Илһам абыйның сүзе инде. Җырлаучылар күп, җырчылар юк ди. Алар исәнәшми күбесе. Син менә 700 җырчы дисең татар эстрадасында. Ул кадәр күп кирәкме соң? Һәм кем аны санагансың? 700 грамм икән соң ул хәл. Син үзең саныйсыңмы? Бер елны 500 ел. Ничек санагансың син аны? Не санаткан бит инде. Мин әйтәм бит, мин сәхнәгә чыгып, нинди дә булса бер статистика белән кызыксынмыйча. Менә мин хәзер ул сүзләрне әйтмим. Менә бер заманы дини мәсьәләләргә калган вакытта, ничә мәчет бар дип әйткән вакытта,
кайсы программа икән хәтерләмим, бер 7-8 ел элек Татарстанда 54 мәчет бар иде. 54 мәчет. Һәм Татарстан буенча 1200 мәчетләр һәм мәхәлләләр бар иде. Менә хәзер ул статистиканы миңа хәзер табып яңартырга кирәк. Безнең ул яктан Аллага шөкер безнең әле ярай дингә әйләнеп кайттык. Әле ярай дингә Алла Тәгалә шамыш артты. Мәчетләр төзелә, кеше мәчет йөри башлады. Чөнки кеше нидән дә булса куркырга тиеш, нәрсәгә дә булса ышанырга тиеш. Шу икесе дә булмаса, ул кешедән бөтенләй күтүп була. Салават Закич, мен эстрада турында сүзне кузгатам гына, сен шунда ук шуып китәсең. Әллә шулкая биздең микән шул эстрададан, Эстрададан дөрес әйткән вакытта анан бизерлек тә. Ничек дип әйтим икән? Ул тамашачыда, менә бит тамашачының зәвыгын аңлап булмый бит. Шундый зур шәп тавышлы җырчыларга зал җыеп булмый. Исең китә, зал җыеп булмый. Минән кеше баласына алай дип әйтергә ярамыйдыр инде. Теге бик ямсызлап әйтергә дә булдыра алам аларның кем икәнен. Ләкин ул монда телевидение кирәк бер түгел. Халык шуңа бара вакытта. Димәк, андыйларга кирәк. Ләкин шушындый кешеләр алар аңласыннар иде. Что алар сахнага чыккач, ниде дә булса бер барыбер да тәрбияви бер барга тиешләр. Әгәр дә аның даже шу үзенең начар уйнавы, начар җырлавы белән дә кешегә алалай икән сахнага, авызырып кына кайтып китәргә түгел. Нинди берсе мәгънәле бер сүз әйтеп, халыкка әйдәгез җәмәгать, без татар булай итик, тигеләй итик, без соңгы вакытта булай итеп башлагак, булай дөрес түгел дип битерә алсалар да, барыбер да әйткән әйтмәгән бер түгел. Тәрбия шуннан башлана инде. Димәк, сен менә бу артистларга, җырчыларга карата аларның тәрбия функцияләре дә бар. Һәм артист, һәм сәясәт дигән әйбергә битараф түгелсең. Ә сен үзеңне сәясәтче дип саныйсың? Мин саныйм. Мин үземне, менә без куркыныч әйтәм, үземне бик зур сәясәтче дип исәпләйм. Ләкин минем бәлки әйткән сүзләрем бәлки кирәкле органнарга барып җитмидер, бәлки югары властьлыкка барып җитмидер. Ләкин мин халык белән эшлим. Мин халыкка әйтәм. Чөнки бөтен әйберне хәл итә халык. Сәясәттә мин үземнең урынын беләм. Һәрбер менә дусларым бар, министрлар арасында бар, җитәкчеләр арасында дусларым бар. Мин аларга үз фикеремне әйтәм. Менә ник булай әйтмисез дип әйтергә мөмкинлегем бар кай вакытларда. Депутат буласың килмиме соң? Депутат була. Тәҗрибә, Беренчедән мисаллар да бар. Беренчедән менә мин депутат булыйм әле дип әйтеп барсаң, бәлки дөрес түгелдер. Аны күп кеше әйтәчәк, әйе, моңа шулгына җитмәгән инде дип әйтәчәкләр. Юк, ул бит халыкның сәгатен. Миңа калса, моны хөкүмәт әһелләре тәкъдим итәргә тиеш. Менә без уйлыйбыз, менә шулай, сез бу созывта депутат булсагыз, безнең милләткә, безнең Татарстаныбызга файдасы булыр дип. Димәк, алар миннән файда күрмәйләр. Шуңа күрә мин депутат булыйм әле дип. Ялым килмисең инде, әйме? Мин дөрес түгел. Беренчедән минем безнең миссия депутат миссиясеннән түбән түгел. Безнең сымак без йөргән татарларны җыеп, көн сайын 1000 татарны җыеп, үз сүзебезне әйтә алган әле бер депутатны белмим. Мин көненә 100 концерт куям, 100 мең кешегә мөрәҗәгать итәм бөтен Россия буйлап, регионнар буйлап. Шуңа күрә мин үз урынында сәясәтче һәм мин теге аерым бер депутат. Мустақил бер депутат. Үзем әйтәм, үзем сөйләйм, үзем тыңлыйм. Шул. Салават Закич, бер мәкалә таптым менә бу интервьюга әзерләгәндә, күлдем инде үземчә. Салават Фатхетдинов создал в Казани башкирскую мафию дигән исеме шундый. Беренчедән, мафия дигән сүз ул начар сүз түгел. Мафия дигән сүз чыккач инде урамга чыгып китеп, бөтен теге киртә башын сындырып, теге кеше авызына сугып йөргән егетләрне мафия дип атый башладылар. Ул дөрес түгел. Ул мафия дигән сүз
Акыллы, бердәм кешеләрнең бергә җыелып эшләү дигән сүз ул. Бер фикердәшләр. Менә без синең белән ничә ел бергә? Мафия. Без уже икебез бер мафия. Шуңа күрә әйтәләр икән, миңа Миндешевич бер заман булай дип әйтте. Үзеннән сорарга мөмкинсез. Син ди бер артист турында сорый. Син бу кешене кысасың икән дип ишеттем. Дөресме соң ул ди? Әйтәм, дөрес түгел Миндешевич. Шуннан соң бу Башкортстаннан килгән артист. Син ди моңа ярдәм ит ди. Син обязан бу кешегә булышырга ди. Башкортстан татарлары дигән милләтне мин уйлап чыгармадым. Аны син уйлап чыгардың ди. Уйлап чыгаргач, озагына чаклы эшләп битерди. Шуңа күрә Акыллы кеше сүзе. шуңа күрә бәлки мин кемгәдер әзрәк кенә шелтә ясарга әйтсәм, яисә каядыр катырак дип әйтсәм, ул яхшылык өчен генә. Мин кешегә көнләшмим. Көнләшү ул дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә һәр кешенең үз урыны, һәр кешенең үз тамашачысы, үз фикере. Теге урыс әйтмеше, насильно мил не будешь дип әйтәләр бит. Шуңа кебек теге аны кешене куркытып кына үзеңә мәхәббәт яисә хөрмәт яулап булмый. Әгәр дә атаганнар икән шулай дип атасыннар, бәлки теге кинодагы сымак булмасын инде теге. Изаурадагы просто Мариядагы мафия дип уйламасыннар. Ләкин татар һәм башкорт җырының аермасы бар диләр, синең фикерең. Бар. Бер башкорт та татар җырын җырлый алмый. Бер татар башка җыр җырлый алмый. Аны Уканнан килә димәк. уканнан килә күрәсең. Анда икенче мелизмнар, анда икенче резонаторлар эшли. Анда белмим. Әгәр дә башкорт җырын җырлый алса, гомерендә бер тапкыр Илһам абый җырлап карар. Ул аны җырлый алмый. Якына килә алмый. Шын башкортча әйттереп. Шын башкортлар. Ул әлләрендәй диапазонда, әлләрендәй ноталар, югары ноталарны алып җырларга мөмкин. Татарның олылын тузаны җырлый алмый ул. Мин бит конкурста хәнчә ел бергә утырабыз. Мин күрәм алардан. Бу кан. Бу моны күрәсең бүлешергә ярамый. Спорт турында сөйләмәсәк, дөрес булмас бит, әйме, Салават? Чөнки спорт дөньясы ул синең бер аерым бер дөнья. Менә спорт, автоспорт, син бит инде 3 тапкыр Россия чемпионы булган кеше. Аңлавымча, автоспорт синең өчен ул ниндидер максатка ирешү. 50-50. Мин булай дип әйттем. Кайсысына күбрәк куясыз? Сәнгатькәме, спорткамы? Мин геләйдем. 50-50. Юк, спорт менә синең өчен ул максатка ирешүме? Үзеңгә нәрсәдер Үзең нәрсәдер теге ул бит формада буламы, ял итүме, или нәрсәдер менә үзеңне тоюмы менә шул. кемдер балыкка китә менә мәсәлән. Кемдер балык тота. Тотамы, тотмаймы китә ул шунда. Яшәп йөридер, китә ул балыкка. Ширдер ул синең, автоспорт. Бәлки ширдер, ләкин матур шир. Менә хәзер минем арттан малай китте. Рөстәм 2 тапкыр Татарстан чемпионатын отты. Уже 12 яшьтә ул 2 тапкыр Татарстан чемпионы. Россиядә без быел бик уңышлы чыгыш ясый алмадык. Рөстәм 4-нче урында калды. Алар 30-40 кеше бер класста. Шунда минем малай 1-нче, 2-нче, 3-нче урыннарда йөри. Бу спорт шундай, ул тимер, ул бит аны техника аны белеп булмый. Рөстәм 6 стартның 2сендә генә финишировать итте. 4сендә Алла Тәгалә бирмей финишны. 2 тапкыр килде финишка, берсе Воронеж шәһәрендә, берсе Бөгелмәдә, 2сендә беренче килде. Кайсы берләрендә беренче бара, икенче бара, я ватылып кала, я сүнеп кала, я бәреп чыгаралар. Мин моңа үзем сөендем. Чөнки 9, 10, 11 яшендә малай җиңү ялап күнегә икән, ул җиңүне кабул итмәячәк. Менә әйтәм, улым, менә Алла Тәгалә сиңа әйтә, иртәле сиңа дип әйтә. Җылы инде, менә бит 200 метр калды, 100 метр калды. Мәйтәм, димәк шулай кирәк. Үзем эштән сөенәм. Җиңсә, менә шу 6сында җиңсә, ул бит башкача җиңүне кабул итмәячәк. Шуңа күрә җиңүгә караганда
аның өчен әле файдалырак. Файдалырак, әйе. Мин шулай дип исәпләйм. Безнең Салаватта кунакта исемле тапшыру бар иде бит. Мин ул тапшыруны сагынам. Сагынасың. Ичкерсез, гади, нәрсә теләгән шуны әйтә торган тапшыру иде ул. Аны миннән бик күп тапкыр сорадылар, ни өчен дип җитешә алмыйм. Ассаламу алейкум, хөрмәтле Татарстан Яңа гасыр каналын караучы тамашачылар. Хәерле көн, хәерле кич, хәерле иртә. Тәүлекнең кайсы гына вакытында безне карасагыз да, сезнең белән әлеге дә баягы шул тапшыру, Салаватта, яисә Салават кунакта тапшыру. Бүген безнең чираттагы кунагыбыз Флора апа Сөләйманова. Исәмсез? Чәй? Чәй. Пожалуйста. Менә миңа театрда менә шушы интервью бирер өчен монда килеп 55 ел эшләргә кирәк булды. Салаза кич, мин эзләгәндә интернет шелтәрендә почти неофициальный сайт Салавата Фатхуддинова дигән әйбергә Сразу җавап бирәм. Минем бер тапкыр сайт булмады. Булмаячак та, һәм кирәге дә юк. Кирәк кеше мине әллә каян китереп таба, минем телефоным бөтен дөнья белә. Теге 01 дигән смак минем телефоным. Теләсәкем шалтырата ала миңа. Димәк, шул сайтларга Сайтларга бар ышанып булмый. берничә фанат бар. Күп вакытта аларның мине фикерне әйтәләр. Менә булар шын фанатлар. Менә хәзер кичкенә генә тест үткәрәбез. Менә шул сайттан алган мәгълүмат туры киләме, юкмы? Кызык менә, кызык өчен генә. Иң яраткан ризык кыстыбый. Хатын эшләгән. Ләйсән пешергән. Ләйсән пешергән. Шулаймы? Автомобиль Jeep Mercedes дигән. Менә шушыңа барып җитеп булмады әле. Ләкин теләк бар. Мине күрәсең, минем дусларда барысында Jeep Mercedes, шуңа күрә хыял булгандыр инде минем, язып куйганмындыр. Минем өчен бүгенге көндә иң яраткан машина зур машина. Концерттан чыккач та бөтен костюмнарын төяп, шунда бер матрас җәеп, телевизорны кабызып, 1000 километр йоклап барам мин. Иң яраткан ял итә торган урын Чехиядә Карловары дигән. Чехия Карловары и Латвия Юрмала. Һәм хобби турында. Нәрсә дип әйткәннәр микән? Үзең нәрсә әйтәсең? Хобби, мин спорт. Мылтык дигәннәр менә. Мылтык җыясың, что ли син? Мылтык түгел. Или шул охотничье ружье. Дөрес генә әйтмәдем. Пышаклар. Пышаклар. Меңнән артык иде кашандыр. Мин улай бердән туктадым. Музей бар. Пышаклар музее. Миңа бер тапкыр сәхнәмәләрдә менә Саузаки сезнең шундый не бар икән, хоббис, пышак җыясыз дип әйтеп пышак ташыйлар инде. Аннан соң сәхнәгә чыкканса, кисәгә тыгып чыган бер тиен акча, аны бит сатып алырга кирәк. Сәхнәне бирәләр дә инде. Мен акча бирәм, шул пышак җыя башладым инде. Бик күп пышак китәрә башлагач, мәйтәм, минем хобби үзгәрде. Мәйтәм, хәзер мин машина җыям дип. Шуңа котылдым, берсе бер әйбәп килми. Машина бүләк итмиләрме? Юк. Бәлкем берәрсе ишетеп Mercedes бүләк итәр. Хыялланыйк. Һәм киләчәккә планнар турында менә шул сайтта продюсер булу хыялы бар икән дип язганнар. Белмим мин, продюсер дип аталам икән. Менә бүгенге көндә яшерен батырын түгел, фамилияләрен атап чыксаң да уят түгел. Бүгенге көндә иң шәп артистлар минем укучылар. Мин аларны чыгарып җибәргән вакытта әйтәм, мәйтәм, сез минем өчен вечный студент. Мәйтәм, миннән котылмаячаксыз бер вакытта да. Җавап бирәчәксез, һәрбер эшләгән эшегезгә, һәрбер гамәлегезгә җавап бирәчәксез. Атнасына бер тапкыр хәлне сорагыз минем. Шулай дип, тегеләрне застав итәм. Мәйтәм, укытышында хәлем белмәгәч, укып чыктыгыз да кайтып киттегез. Ал ярамый бит. Менә бу укытучы хисе чыннан да шул кадәр тирәнме синдә? Син үзеңне укытучы булып тоясың? Мин бит математика укытмыйм. Мин
укытучы дип үземне ничек хис итәм? Мин артистны сәхнә артында яшәргә өйрәтәм. Сәхнәгә чыгып 1 сәгать җырлау, яисә 1 солянкада чыгып 2 җырны җырлап чыгып китү ул эш түгел. Сәхнә бик матур бит, алды бик матур. Бардыва елмаябыз, инде генә күлмәк кимибез. Сәхнә артындагы начарлык, кабахатлык, андагы хәерчилек, андагы мискинлекне күрсәң, аларны җәлеп яларга мөмкин. Артистның кадере юк. Артистның кадере юк, мин шуңа ишим поша. Үзләре артистны берни сәчә алмыйлар. Менә телевизорны, радионы, музыканы сүндереп, бер ат яшәп кара кирәк. Яңалык артыңнап кына. Кеше акылны язышак. Шулай булгач бит инде кешенең кадерен белергә кирәк. Әгәр дә артистның хезмәте кирәк икән, без инде рухи ризык бирәбез икән кешегә. Ул бит җавап булырга тиеш киресенчә. Шуңа күрә мин аларны өйрәтәм. Бик кадерле, хөрмәтле кешеләр булабыз дип уйламагыз. Үзегезгә хөрмәтле, үзегезгә ясамасыз, сезгә беркем ясамый. Дип әйтеп, сәхнә артындагы авыр тормышка яшәргә өйрәтәм. Менә шушы яктан үземнең укытучылыгымны әйтәсем килә. Салават, бу соңгы сорау була. Соңгы дип әйтмә. Йомгаклау. Йомгаклау сор. Йомгаклау сорау була. Менә җырламадың инде, җырламыйм дидең, аңладым. Монда бу эфирга. Аңа беренчедән аңа ине яшанмаячак. Ине ышанмый. Ләкин барыбер менә 55 яшеңдә синең әйтик соңгы арада ниндидер шигъри юллар беләнме, әйтем беләнме, ниндидер бер шундый күңелгә уелып калган бер фикер бәлкем бардыр. Әйтем, халык әйтемеме, ниндидер тәҗрибәме, нәрсәме, менә шундыйрак бер фикер әйтсәң, тапшыру ахырында ул тамашачыга да булыр иде, бер мөрәҗәгать сыман. Үзеңә дә шул фикердә нык басыр өчен. Артистлар исеменнән әйтсәм, мин әйтәсе сүзләрне, фикерләрне барын да әйткән сымак. Biz көчле халык. Вакытлыча югалган халык. Бу барды вакытлыча. Әле тубыкланып торган җирдән әле аякка бастык кына. Шуңа күрә шушы юнәлештә барсак, Алла теләсә, безне 3нче мәркәз дип атыйлар Россияның. 2нчеме, 1нчеме әле ул турыда бәхәс. Biz ilimiz matur, Tatarstan matur biz. Bana min rəxətləndirib əйтə alam çünki minən də küp gastrolder artist yox. Min eləgən bulub qayıtdım Moskva, Sankt-Peterburg yaklarında. Jılıslar geldi, qaytası gelib. Kişi kişini bilmey, kişi kişini tanımay, bir kişiyə bir şey kirekmey. Biz barbar ideal deyib əйтə almayım. Ул берәй-бер дә идеал була алмый. Ләкин бүгенге көндә шын мәгънәсендә үзеңне күрсәтергә, яшәргә, эшләргә бөтен мөмкинлекләр дә бар безнең Татарстанда. Ягъни ил дип атыйм. Безнең илебез дип, бәлки ул кемгә ошамыйдыр. Татарстан иле дип атыйм мин. Татар халкы кайда гына яшәсә дә, аның кыйбласы Татарстан, мәркәзе Казан. Шуны белеп яшәсәләр, Алла бирсә бар дип булачак.